Без сезнең белән хәзер 200 еллык тарихы булган, төрле елларда Новокомиссариатская, Комлев исемен йөрткән урамда. Хәзер бу урам татар галиме, физик Хамид Мөштәри исемен йөртә. Нәкъ шушы урам буйлап кайчандыр академик Роальд Сагдеев йөргән. Рус язучысы Василий Аксенов, яшь Владимир Ильич Ульянов. Бу урам олы әдибебез Нәқи ага Исәнбәт эзләрен саклый. Хәтта бу урамның әнәтеге башыннан Емельян Пугачев үзенең баш кисәрләре белән узган. Мин 1907 елда төзелгән икмәк сатучы, он тарттыручы рәс сәүдәгәр улы Михаил Аканишниковның бай, затлы йорты каршында басып торам. Барокко стилендә чибакса, чүкелмә, шелтәр койма белән уратып алынган 2 катлы йортның йөзлекләре югары француз архитектурасы стилендә бизәлгән. Гаҗәеп матур. Кеше капкасында хәтта сәүдәгәрнең винзеле сакланып калган. Сыкланып туймаслык, исең акылың китәрлек. Бүгенге көндә бу тарихи затлы йорт Татарстан язучылар берлегенеке. Икенче катында Габдулла Тукай исемендәге мәдәният һәм сәнгать клубы урнашкан. Монда әдәби музыкаль кичәләр уза, тарихи әсәрләр, борынгы көйләр, яңа әсәрләр яңгырый. Сәхнә турында һәр вакыт олы әдипләребез һәм аларның онытылмас шигърияте. Без йөзәбез, дөнья аппак күбек. Без йөзәбез менә шашкан кебек. Безгә тәкъдир язган бөтен ләззәт бергә килеп баштан ашкан кебек. Мин китәргә тиеш таңга чаклы. Ә бу кичә кабатланашакмы? Кабатланашакмы бу кичә? Китә алмыйм шуны белмичә. Тирбәләбез, бу җир безгә бишек, юк ул кимә, без барабыз ишеп. Кеше кулы кыйган бөтен матурлыклар безнең белән бара тирбәлешеп. Бездән соң да шулай барачакмы? Бу диварлар мәңге калачакмы? Меңләп сорау, меңләп уй кичә, китә алмыйм шуны белмичә. Бездән соңгы буын кемчә сөйләр? Яңгырармы анда безнең көйләр? Кабатланачакмы шушы кичтә без ант ишкән бу тәгъбирләр? Безнең дәвам шулай янашакмы? Арып талып уйга талашакмы? Китә алмам, дөнья юк дисә, китә алмыйм шуны белмичә. Илләр бәхетенә җиткән хәтле саклармы җир затлы хакыйкатьне ялган матурлыкка төрмичә. Меңләп сорау, меңләп уй кичә. Киләчәккә бара алмый кеше, бара алмый шуны белмичә.